Эфирде жаңалықтар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қайбір темалар турында қысқаша. Шолыларға жылы ма, шәһәрдә жылылық барлық көпфатерлы юртларға да берілген. Бейлерді жырлыларда ұстайтып сөйлейлердем, шолда біздің заман үші ешлер фестивалі ұзды. Барысына да жылы берілді. Шолда жылыту сезоны 25 сентябрьден башланды. 1 октябрьге қадар батареялар, балалар бақшаларында, мектеплерде, медицина учреждениелерінде, һәм башқа социаль әһәмиетле объектларда жылынды. Узған атнадан башлап коммуналь хезмәткәрләр күпфатерлы йортларға да жылылық бирә башладылар. Бүген бу хакта шүлекле дүшәмбе вакытында башқарма комитет җитәкчесенең 1 урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Соңғы үш күнде шолдан жылыту сезоны бойынша ғоризалар келді. Мәселен, қойбіреулер фатырларда ортық ісі болуына зорлана. Екіншілері ісі керісінші батарейлар жетерлік қойнар түгіл деп білдіре. Но они не будут горячими сейчас, потому что нет таких погодных условий, чтобы они обжигали руки. В одной из комнат не работает батарея за воздушность стояков. Эти проблемы мы устраняем оперативно. Здесь тоже нет сложностей. Категория «слишком жарко в квартире», ну, здесь тут уже ничего не поделаешь, такое действительно бывает, кому-то бывает жарко. Мұға мэр Ноэль Мәғдейф бүгін урамда небары 3 градус жылығына деп жауап берді. Олдағы күндерді де хауатыр шығы йоқ шырмай ашақ. 11 числа уже мокрый снег с дождем, ночью 0, одна ночь минус 1, и ночью в основном 2-3 градуса тепла. Поэтому о жаре забудьте в ближайшие полгода. Тұрақ юртларға жылылық беру ұзған отнадан башланды. Бүгінгі күнде ресурс 224 мың фатырға кіре. Шахар башлығы белгілі бүткенше граждандарының барлық мұрежағатларын тәулік дәуімінде оператив ребіште қабул итерге, хәм хәл итерге керек. Лилия Гатина, Ильмира Гайнадинова, Ленар Султанов, яңалықлар. Тоқай районы яңа поселогында Мәулит әннәби бойынша шара өтті. Бұл мұсылман дүниесі үшін зур вақиға. Бейремге Татарстан мүфтие Камил Хазрат Самигулин һәм Тоқай районы башлығы Фаил Камаев келді. Мөхәммәт пәйғамбәрінің туған күнін бәйрәм ету Тоқай районы мөхтәсибе Инсаф Хазрат Саубановның шенлігі турында видео хисаптан башланды. Жәйге шырда ол көп күнә шараларда болған, оларда вәғәзләр сөйләнгән, Құрән аятләре, дұғалар оқылған. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Шараны шолы татар драмы театр артистлары дәвам итте. Олар пәйғамбәр турында театрлаштырылған тамаша көрсетті. Мәулит ул Мухаммед саллаллаһу алейхи сәлләмнең туған көне. Ул Рабиул әвәл айының 11-ден 12-сенә каршы кичтә туа. Мәккә шәһәрендә. Мәдинә шәһәрендә түгелме? Юк, Мәдинәгә ул соңрак күченеп килә. Фитина бүлдермә инде. Бетте. Менә ул туар алдыннан 2 ай кала әтисе Габдулла вафат була. 6 яшендә әнисе Әминә үлеп, ул бөтенне ятим кала. Тоқай районы бәйрәменә шәхсән барлык мусульманнарны үзе котлар өчен һәм Тоқай районы башлыгы Фаил Камаевка рәхмәт хатын тапшырыр өчен Татарстан мөфтие килде. Кул бифадлиллахи ва бирахматихи фа бизалик фалиафраху. Роббыбыз безгә бер фазилат, бер рәхмәт җибәргән булса, мؤминнар шуңа шатлансыннар. Димәк, Роббыбыз безгә бер рәхмәт бирә икән, без шатланырга тиеш булабыз. Рәхмәтләр арасында иң олы, иң зур рәхмәт ул булса пәйгамбәрбезнең килүе. Шушы бәйрәмне билгеләп үтәбез район җитәкчелеген. Шақырдық, жетекшілеріні шақырдық, имам қатипларымызды шақырдық, ұстаздарымызды шақырдық. Үшінде бір дини, мотор ғана бейрам өткеріп жібересіміз келе, хаманы енді халыққа да жеткересіміз келе. Ол бейрамның мағынасын, не үшін өткерілгенлігін, соңа көрі, біздің үшін бұл мұхим бейрамдарының бір сәбепті. Мұхаммед пәйғамбәрнің туған күнін бейрәм ету мұсылман дүниесі үшін мұхим вақиға. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар бирахматика ярхамур рахимин амин Аллаху акбар. Лилия Гатина, Яна Вальду, Ленар Султанов, яңалықлар. КамАЗ мәдәният йортында біздің заман үші ешлер фестивалі ұзды. Бұйыл Татарстанда ол енді 11-ші тапқыр өткерілі. Автошәһәрдегі шараға Түбен Кама, Алабуға һәм Йоршолыдан 200-ден артық қатнашушы жиылды. Олар білен біздің тіші өтіркімі де танышты.
Эмиль Вафин инде 8 ел завода программист болып эшли, ләкин бола шоқтану кол бирге ярата, мектеп юлларында хореография түгәрәкләренә йөри, чыгыш ясарга нигезендә кишләре нештән соң яки ял көннәрендә әзерләнгән. Мин бик тырыштым, результатлары уңышлы булсын дип өмет итәм инде. Шулай ук эшче яшьләр фестивалендә мәгариф учреждениеләре вәкилләре дә катнашты. Минем биюем гыйбәтче турында, һәм аның бу бик кеше турында сөйләве үзенә кайта. Жюри әгъзаларына минем чыгышым ошар дип өметләнәм. Татарстан Республикасының атказанган артисты Азат Зарипов инде 2 ел жюри әгъзалары составында, һәм ул бу фестиваль төрле учреждениеләрдә эшләүчеләрнең талантларын ачу өчен бик кирәк дип саный. Бу фестивальнең кирәклеге шуның хәтле әйбәт. Эшләүче, менә төрле өлкәләрдә эшләүче яшьләребез дип әйтик инде, үзләренең потенциалларын бу конкурс аркасында күрсәтә алар, үзләренең нәрсәгә сәләтле икән, җырга, биюгә, театрга аларның сәләтләрен күрсәтәләр. Шуңа күрә Рәсәйдә бу конкурс берәү генә, безнең Казанда гына. Безнең Заман фестивалының суперфиналы 17 һәм 18 ноябрь көннәрендә мәркәзебез Казанда узачак. Лилия Гатина, Яна Вальдзю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңгырлар яуа, суыта бара, димәк жылыра киенергә кирәк. Йоршолда шәһәрдәшләренә һәм килгән кунакларына Белоруссия ая киемнәре күргәзмә ярминкәсе сөендерүен дәвам итә. Күннән эшләнгән хатын-кызлар өчен сапогилар, ярым сапогилар, ирот ботинкалары һәм ярым ботинкалар. Боларның барысында Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәгендә алырга мөмкин. Беларусия ая киемнәренең сату ярминкәсендә хатын-кызлар һәм иратлар өчен көзге һәм кышкы меңнән артык модель тәкъдим ителә. Ә иң мөһиме бирдә стандарт булмаган аяк деформацияләнгән бармаклы, шишенгән аяклылар өчен уңайлы вариантны табарга мөмкин. Ассортимент богатый, я вот себе на осень сейчас как раз подобрала вот эти, очень мне нравится, цена приемлема и очень удобная. Комфортно, ну, конечно, комфортная обувь, но белорусская же обувь всегда уж ее... Довольны все. Беларусь җыештыручылары ая киемнәрендә анатомик платформа амортизацияләнә торган япма кирәкле үлчәм, моннан тыш уңайлы йомшак үкче. Ул кысмый буыннарга кыенлык китермек, бер дә шулай ук үз киемнәре буховиклар, дубленкалар һәм курткалар да сойларга була. Это сидит тоненькая курточка. Есть модели, которые немножечко утеплены, также изготовлены из спандекса, проходит один слой синтепона внутри, воротничок идет из натурального меха, он идет на потайных пуговичках, которые можно мех убрать. У нас представлены модели из зимнего сезона. Вверх идет изделие также из спандекса, есть натуральный мех, который также отстегивается. На молнии очень толстые идут на верблюжьей шерсти. Белоруссия ярмінкәсе 15 октябрьга кадәр Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге 10-нчы бүлек ЛКГ балалар дөньясы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Мисәне мин булагыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка «Медгородок», 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Колбаски «Охотские» от «Мецлер». 95,90. Крупа «Гречневая царица полей» 58,50. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.